Электровелосипед һәм электросамокаттар хәрәкәтен тәртипкә һалырга ил башлыгы Владимир Путин ошондай бурыс куйды. Миллионлы башкалабыз Өфөлә һәм республиканың башка калаларында был проблема нисек хәл ителә? Шу хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью студиялы Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы автоэксперт Хәлим Аюпов. Һаумыгыз, Хәлим Гайсович. Шулай итеп, әлеге вакытта электросамокаттар, электровелосипедтар мизгеле башланып китте. Инде Өфөлә уларда күрәбез, күзәтәбез, юл бирәбез. Нисек әлеге вакытта был проблема Өфөлә хәл ителә? Куркабыз тротуарда өскә килеп менмәһеннәр дип хәзер битен шулай. Ул электросамокатлар, электровелосипедлар, мына байклар, мотоцикллар хәзер юлга чыкты. Бу мотоциклларның сезон асылды. Юлда йөрү нык хәвефлегә әйләнә дип әйтергә кирәк. Моны әле электросамокатлар гына 6000 бездә Уфалагына. Өфөләгенә. Әмма ләкин моңа каршы законнар кабул ителеп тора. Әле яңрак кына моны ниндәй урамнарда бездә йөрергә була, ниндәй урамнарда йөрергә булмай. Ул инде моны үдә урамнары Ленин урамында, анда тыйыла, паркларда тыйыла йөрү, кайда балалар баксалары бар, шунда йөрү, кайда балалар уйнай, шул урыннарда электросамокатлар тыйыла. Һәм инде шәп йөргән дор электросамокатлар. Алар юлдан гына йөрергә тиеш. Ито юлдан йөргәндә анда автомобильләргә 60 чакрым булган гына юлдан йөрергә тиеш. Әгәр инде тротуарда йөргән электросамокатлар булса, алар йөрергә тиеш. Шул еүлләр барган тидлек менән генә дип әйтергә кирәк. Әгәр инде еүлләр күп йөргән җирдә алар төшеп, яки юл аша сакканда төшеп, шул самокатты итәреп барырга тиешләр. Ул ундайды күрмәй, ундайды күрәтмәйбез. Гадәттә еүлләр йөргән җирдә алар еүлләрдән күпкә күбрәк тидлек менән йөриләр. Шулай, но әйткәндә инде тидлек менән йөрергә тиешләр. Аларның төрләрендә төрлесе тидлек менән. Моны тротуарларда алар 700 километрдан арттырмаска тиеш. Юлда барганда да икенче төрле тидлек менән йөриләр теге. Алар юлдан ситеннән уң ягына йөрергә тиешләр. Әмма юлда йөргәндә аларда булырга тиеш алда фарлары, кырыйларында катафоты ветрәгә кирәк, хары артта кыдылутлары булырга тиеш. Һәм инде алар төнне йөргәндә киергә тиешләр светоотражающий жилет. Моны светоотражающий жилет дигәстен шуны тагы аңлатып китәем. Бунда закон буенча бер 3 ел элек чыкты. Әгәр инде авыллардан, калалардан ситтә йөргәндә еүле кешеләр алар караңгы төшкәч кем генә булмаһын светоотражающий жилетне йөргә тиешләр. Моның өчен закон бар. Бу закон 3-4 ел элек чыкты. Һәм инде автомобилен туктап яки тәгәрмәсен алыштырырга булса, ял итәргә булсаң, шул вакытта ла автомобильдән саккас караңгы урында светоотражающий жилет обязательно киергә тиешләр барыла. Әгәр инде 3 кеше сакка үстендә булырга тиеш шундай жилет. Шуның өчен моны күбе светоотражающий жилетлар алалар, алар багажнигына ташлап куялар. Шуның багажнигынан тапкансы караңгы вакытта әллә күпме вакыт үтә, шуның өчен салонда булырга тиеш, кул менән генә алырлык һәм киеп чыгырлык кына булырга тиеш. Юлда төрле хәлләр була. Шуннан һуң шул электросамокатларга килгәндә алар 2 кеше ултырып йөргә тиеш түгелләр. Алар битендә моны кайһы вакыт күрәбез, баласагалар үсәр, бер-берсенә батып йөриләр, тилдекләрне арттыралар. Моны доставщиклар хәзер күбе йөрү шул электросамокатлар менән. Алар биттеге юл аша чыкканда моны мин күпме карап торам, бер хәле туктап тормай. Бик ерак туктап итәреп чыгалалар. Теге пешеходный переход аша чыкканда. Моны бу инде рейдларда күп хәзер ГИБДД хезмәткәрләре үткәрә. Аларда туктаталар, аңлаталар, штраф алалар, штраф 200 сум. Әле әмма ләкин шул вакытта моны ил президентына юкка гына хора бирмәннәр, аны шул мөрәҗәгать итмәннәр, моны шуларды әдәрәк тәртипкә алырга дип. Но тәртипкә алырга тырышалар инде хәзер. Моны әле юл йөрү кагыйдәләрен аларның ботулары күпкә әдәйде дип әйтергә кирәк башланган вакытта. Әмма электросамокатлар күбәя. Моны быел гына әйтәм, тагыла кабатлап әйтәм, Уфалагына
6000 электросамокат. Кайбы бер калаларда гомумән унан баш тарталар. Иә, ол кайсы бер калаларда бар, әмма ләкин анан баш тартқан күп кешеләр теге моның менән риза түгел. Яшерен файдалану мөмкин. Яшерен файдалану мөмкин. Анан битендә теге әйбәтләп кенә тигез кирәк урында ялап кына моторын әйтеп йөргәндә, юл кагыйдәһен бузмайынса, юл кагыйдәһен белеп, бұл вакытта ул электросамокатларның зыяны юк дип әйтергә була. Димәк, тыйырга түгел, рөхсәт итәргә, әмма кагыйдәләр менән йөрү икәнлеген кирәклеген аңлатырга. И шул теге һәр вакыт кешеләргә күбен аңлатып торырга кирәк. Нисек йөрергә, нисек нитергә. Әле моны мин тагыла бер пример дип әйтеп китерергә кирәк бит. Бүген иртән сыкканда моны монда килергә. Безнең тротуар түгел, дворда машиналар йөреп торган жердә 3 электросамокат ташлап киткәннәр. Бастырып куеп киткәннәр. Моны мин аларда алып юлдың кырыена тротуарга куеп киттем. Ярый әле бастырып куеп киткәннәр. Бөтенләй утлар янып тора, моны шулай. Монда сорактарда күрә эшләй. Хәлим Гайсович, мотоциклдар турында әйтеп китик әле, чөнки тыздабыз йөри башланалар әлеге вакытта. Аларның да сезоннары асылды. Шул теге мотоцикллар дигәндән моны күбе битендә хәзер яй башлангас, ата-әсәләр балаларына әйбәт оқу биткәнгә һәм нигә шул байклар алып бирәләр, мотоцикллар, скутерлар алып бирәләр. Скутерларда юлда йөрергә була, әмма ләкин һинең категорияң булса. Категория кирәк, байклар алар теге спортивный инвентарь дип атала мотоцикллар, алар менән мен юлга сыгырга тиеш түгелләр. Алар теге шул спортивный мотоцикллар, алар шул теге ярышта нидә генә йөрергә була дип әйтергә кирәк. Әмма ләкин монда районнарда, бөтен җирләрдә, калаларда күбе шул байк менә бана былтырда күпме бәла казалар булды, әйбәт, күпме бала сагалар үлде. Әле быелда, әле монда яңарак менә мотоциклда 2 бала эләгеп, 3нче көн микән бер ята реанимациялар, бер травмпунктта ята. 2 яшь кенә бәләкәй балалар дип әйтергә кирәк. Инде категорияга ымга скутерларда укырга була. 16 яшьтән. 16 яшьтән. Инде берәй любой икенче категория булганда, ул категория автоматик куела. Әмма ләкин теге 16 яшьтән яшь булган һәм инде 12, 13, 14 яшьтәге, 15 яшьтәге балалар аның менән йөрергә тиеш түгелләр. Ата-әсәләр моның өчен җавап бирә. Әгәр инде ладно, бала алар бит кешенләр бәрәләр, шул теге. Я булмаһа, уга пассажир булып ултырган балага зыян килә. Аларның теге башына эшлемдә кимәләр 2-3. Моны юл кагыйдәһе буенча, әгәр водитель танытмаһа алһа мотоциклга, шул вакытта һин 2 ел пассажир йөртергә тиеш түгел. Башыңда эшлем булырга тиеш, һәм инде ул теге хаклай торган киемнәр киеп, тизлекте арттырмайса гына йөрергә тиеш. Укуга килгәндә, Хәлим Гайсович, соңгы вакытта водитель таныклыгын алыру өчен укуда ла төрле кагыйдәләр индерелде, сәгатьләр артылды. Сәгатьләр арттырылды. Монда инде әллә ни күп үзгәрешләр бар дип әйтмәс инем. Ничек арттырылды сәгатьләр? Теория сәгатьләре арттырылды, анда күпкә түгел, кайсы берсе 2, кайсы берсе категорияга 4 сәгать арттырылды. Әмма моны уку биткәч, водитель танытмаһына имтихан берегә тиеш бер ай эчендә кеше. Моны шундайрак кагыйдәләр. Әллә ни үзгәрешләр юк. Үзгәрешләр булырга тиеш. Моны одакламай дәүләт думаһында ла үзгәрешләр кертергә тиешләр автомәктәпләргә. Анда инде елда үзгәрешләр кирип тора. Юл йөрү кагыйдәләре үзгәреп тора. Чөнки хәрәкәт тә үзгәреп тора. Хәрәкәт тә үзгәреп тора. Шуның өчен теге автомәктәпләрдә үзгәреш бар дип һәр вакыт әйтергә кирәк. Әйтергә була инде. Әмма ләкин пока үзгәреш бар дип, күп кеше моны үзгәреш булды дип, юл йөрү кагыйдәсендә һәле үзгәреш булды дип, ул инде водительдән китабы, ул юл йөрү кагыйдәсе китабы. Шунда үзгәрешләр язылһа, шунда ук штрафлар язылһа, шунда ниләр, водитель аны шул китапта укып, шул үзгәрешләр буенча йөрергә тиеш дип әйтергә кирәк. Инде булай моны интернеттан укып күп һәйбәт теге төрле кайсы бер үзенең башыннан уйлап яда, моны миңа күп шалтыратканнар бар. Шундай үзгәрешләр кирдеме ул дип, 1 апрельдән кирдеме ул дип. Мен әйтәм, юк, әгәр инде моны Рәсәй газетасында язылһа үзгәрешләр шул дөрес була.
һәм инде әле Дәүләт Думаһы кабул итте страховкага кагылган үзгәрешләр, ул инде 1 сентябрьдә ул таксистларга кагыла. Тагыла бер мөһим мәсьәләгә тукталып китәйек. Март быел самаһыз елы һәм иртә килде. Тәгәрмәсләрдә иртәме әле алыштырырга мөмкинме? Ну, алыштырырга тәгәрмәсләрдә була инде. Моны мин алыштырдым. Монда юл йөрү кагыйдәсе буенча килгәндә, әле бездә сыккан закон буенча юл йөрү кагыйдәсендә июнь, июль, август айларында бездә кышкы тәгәрмәс менән без йөрүгә тиеш түгел. Бұл инде мотлак. Аның менән. Шуннан декабрь, январь, февральдә без йәйге тәгәрмәсләр менән йөрүгә тиеш түгел. Бұл мотлак. Инде әлеге мизгел алмашынган вакытта? Ул вакытта ул үдеңә карап. Нисек мына юлга карап, погодага карап. Мына мин кисә алыштырдым. Әле һуыклар була дип әйтәләр, теге кар да яуды. Былтыр да май аенда ла кар яуды, но бит май аенда хәтле кышкы тәгәрмәсенә йөреп булмайдыр. Әмма ләкин мына былтыр нык кар яуып бер атна буенча ятканда, мин тәгәрмәстә яңадан кышкылыкка алыштырып, бер атна йөреп, кар эрбиткәс, һуык булды, бодлау, һуык булды бит инде шуннан алмаштырдым. Ну, ул теге безопасность превыше всего диләр бит. Хәүефсезлек, шулай. Хәүефсезлек. Һәм безнең телевизор карашларыбызның да юлдары хәүефсез булсын дигән теләктә. Зур рәхмәт сезгә, әңгәмәгезгә һәм кәңәшләрегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы автоэксперт Хәлим Айыпов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.